الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барша мақтау хамда сәна ғаләмнәрне юктан бар кылышып, жин һәм кешеләрне аңа бөек максат өчен, аны танып, аны зурлап, аңа гыйбадат кылсыннар өчен яралтучы Аллаһ субханаһу ва таалагә генә лаеклы. Шәһадәт китерәм, Аллаһ Тааладан башка гыйбадәткә лаеклы хак илаһ юк, һәм Мухаммад ибн Абдуллаһ аның хак илчесе һәм дә пәйгамбәре саллаллаһу алейхи ва саллям галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрелмеш. Аллаһ Раббыбыз субханаһу ва тааля безләрне бу дөньяга сынар өчен бар китерде. Сынар өчен китерде һәм шушы сынау мәйданында Аллаһ Тааля үз рәхмәте белән безләрне ялгыз калдырмады. Безгә динне өйрәтсеннәр өчен, тормыш рәвешен аңлатсыннар безгә өчен, безгә туры юлны күрсәтсеннәр өчен, күркәм холыкны белдерсеннәр өчен Аллаһ Тааля пәйгамбәрләрне җибәреп торды. Һәм соңгы пәйгамбәр итеп Аллаһ Тааля Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламны җибәрә, һәм үз пәйгамбәренә Аллаһ Тааля тел байлыгын сала. Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әз генә сүз белән тирән мәгънәләрне кешеләргә җиткерә ала иде. Һәр вакыт аның янына кешеләр киңәш сорап килгәндә, ул бер-ике сүз генә әйтә иде аларга, һәм шушы бер-ике сүз аларга җитә иде. Шулай көннәрдән бер көнне безнең Абу Хурайра радиллаһу анһу хадис китерә, көннәрдән бер көнне бер кеше килде ди, пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям янына. Һәм әйтте: "Эй Аллаһның илчесе, миңа насихат бир әле ди. Миңа васыят әйт әле, насихат бир әле ди, вагазла әле мине ди." Һәм Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ла тагдаб." Ашулы булма. Русча не гневайся була. Ашуланма дип әйтә. Ла тагдаб ике генә сүз әйтә. Бу кеше инде тагын сорый, тагын берәр нәрсә әйт әле ди. Ул әйтә: "Ла тагдаб." Ашуланма ди. Берничә тапкыр шулай кабатлый һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям барысында да ашуланма дип әйтә. Һәм шулай икенче хадистә бер кеше, шушы кешенең сүзләреннән хадис килә. Мин пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям янына килдем дә ди, сорадым ди насихат, һәм ул миңа әйтте: "Ашуланма" дип әйтте. Шушы сүзләрдән соң мин уйландым. Аллаһның илчесе миңа шундый насихат бирде. Димәк, монда ниндидер бер әһәмият бар. Һәм мин уйлана башладым. Һәм ашуга иярүнең нәтиҗәләрен күзәткәч, уйлангач, шундый нәтиҗәгә килдем ди. Ашу тотудан да, ашуга иярүдән дә нашаррак әйбер юк икән дигән фикергә килдем. Ягъни ашулы булу ди, бүтән нашарлыкны үз ишенә алган дип әйтә. Җимаъу шар, бүтән нашарлыкның җыентыгы дип әйтә ашулы булу. Һәм моның турында башка галимнәр дә әйтә торганнар иде. Ашу тоту, ашулы булу ул нашарлыкның башы, нигезе дип әйтәләр иде. Һәм икенче яктан ашуны калдыру ул күркәм холыкның иң югары дәрәҗәсе булып тора.
Шулай Абдуллах ибн аль-Мубарак исемле бөек галимгә килеп сорыйлар. Безгә күркәм холыкны бер сүз белән аңлатып бир әле, дип сорыйлар. Нәрсә ул күркәм холык, әдәпле булу, нәрсә ул дип сорыйлар. Бер сүз белән әйт әле безгә дип әйт. Һәм ул әйтә, ашуны басу ди. Күркәм холык, әдәпле булу ул димәк ашуны басу булып тора. Бу хадисләр җәмәгать һәм бу галимнәрнең сүзләре безгә белдерә ашуның бөтен начарлыкның, бозыклыкның башы икәнлеген. Һәм шулай ук белдерә ашу басу ул безнең күркәм холыкның, әдәпле булуның иң өстен дәрәҗәсе икәнлеген. Һәм дөрестлектә дә уйланып карасак, бу дөньяда күпме гынах кылына, күпме начарлык эшләнә, күпме бозыклык тарала ашу сәбәпле. Иң элек кешенең гаиләсендә, кайчан кешенең гаиләсендә татулык бозыла. Ир белән хатын арасындагы татулык, мәхәббәт хисе югала ашу сәбәпле. Ир нәрсәндер яратмый, яисә хатын кыз нәрсәндер яратмый, һәм бер-берләренә ашу тотып, уйламыйча ашуга ияреп, теләсә нинди сүз әйтәләр, гамәл кылалар, шул сәбәплән аралары бозыла, гаилә таркала. Гаилә таркалгач күпме балалар безнең ятим кала. Шушы ашу сәбәпле. Ашу сәбәпле күпме туганлык, кардәшлек, дуслык җепләре өзелә. Кечкенә нәрсә өчен генә дә кешенең ашуы чыга да, һәм шушы ашу сәбәпле бәлки еллар буе төзегән дуслык, татулык бер мизгелдә җимерелеп бетә. Шушы ашу сәбәпле җәмәгать хәтта сәүдә элемтәләре дә югала. Бер шәрикә белән икенче шәрикә инде ничә еллар буе бергәләп эшләгәннәр, күпме кешегә эш биргәннәр, күпме гаиләне тәэмин иткәннәр, һәм шушы ашу сәбәпле бер-берсенә ашу тоталар да, шушы сәүдә элемтәләрен бозалар, өзеләләр. Һәм күпме гаилә, күпме кеше эшсез дә кала хәтта. Шушы ашу сәбәпле яшьләр шушы хисләренә бирелеп адашу юлына басалар. Төрле төркемнәргә иярәләр, үзләрен хәлак итү юлына басалар ашу сәбәпле. Бөтен кешегә ашу тотып, мин бер кемгә дә кирәкми, бөтенесе начар, яхшыны эзли башлый. Шушы ашуына ияреп. Шушы ашу сәбәпле җәмәгать күпме җир йөзендә зулым эшләнә. Күпме кешеләр рәнҗи, күпме кан кыйыла, сугышлар башлана хәтта. Ашу кешенең иң элек үзенә зыян китерә. Һәм шулай ук ашу ул безнең җәмәгатькә, җәмгыятькә, шәһәргә, ул дөнья күләм зыян китерергә мөмкин бер кешенең ашуы чыгуы. Шушларны уйлансак, җәмәгать күрәбез, бөтен бозыклыкның башында ашуга иярү тора икән. Шулай галимнәрнең берсе ашуны шулай дип аңлата. Ашуның дип башы җүләрлек, азагы үкенү дип әйтә. Әввалуху җунун ва ахируху надам. Ашуның башы җүләрлек, ахыры үкенү. Башы җүләрлек. Ягъни ашуга ияргән кеше ул җүләр кеше кебек. Акылсыз кеше кебек була ди. Ашуга ияргән кешене кырын якыннан карасак та, ул үзен көзгегә күрсә дә, үзен танымас иде. Мин түгел бит бу дип әйтер иде. Аның хәтта тышкы кыяфәте үзгәрә. Йөзе кызара, тамырлары кабара. Кырыйдан караса, үзе куркыныр иде. Һәм һичшиксез мондый кыяфәттә булуын яратмас иде. Инде аның әйткән сүзләренә, эшләгән эшләренә игътибар бирсә, һичшиксез акыллы, айык кеше бу сүзләрне әйтмәс иде, бу гамәлләрне эшләмәс иде. Бу кеше үзенең сүзләрен уйламыйча әйтә, уйланмыйча кычкыра, теләсә нәрсә сөйли башлый. Ул үз тәненә хуҗа булмый.
Якын кешеләрен рәнҗетә, инде үзенең сөйгән, яраткан гаиләсе булсын, балалары булсын, хәтта әти-әнисенә булсын, теләсә нәрсә кычкыра башлый. Үзенә үзе хуҗа булмый бу ачуга ияргән кеше. Ягъни бу барысы да җәмәгать жүләр кешенең галәмәтләре, ширле кешенең галәмәтләре. Һәм нәтиҗәсе үкенү ди. Кем генә ачуына иярмәсен, ачуы басылганнан соң ул үкенә. Күзләре күрә башлагач, инде йөрәк тибеше сирәгәйгәч, уйлана башлый, күрә, ишетә башлый. Караса, сөекле хатыны өйдә юк. Ачуы сәбәпле аны куып чыгарган, талак әйткән. Караса, балалары аңа ихтирам күрсәтми. Чөнки ул аларга бер нинди мәрхәмәтлек, рәхмәт йөзе күрсәтмәгән, ачу белән генә, йодрык белән генә аларны тәрбияләгән. Караса җәмәгать үзенең бергә эшләгән кардәшләре, бергә мәчеткә йөргән мөселман кардәшләре аның белән бергә юк. Чөнки ул аларга үз теле белән, үз гамәле белән булсын ул мәчеттә намаз укыганда булырга мөмкин. Намаз уку вакытында булырга мөмкин. Яисә эшләгәндә, яисә хәтта ял иткәндә, берәр уен уйнаганда, бергәләп чыктылар футбол уйнарга, шунда да хәтта үзенең ачуын тыя алмыйча, аларны рәнҗетеп, шушы кардәшлек, бердәмлек җепләрен өзә кеше. Караса, юлда барганда инде кемдер моны кистерә машина белән, буның ачуы чыга да бу тагын газга басып, авария ясый. Шушы бер генә мизгелдә ачуына иярә. Һәм инде башын кашып тора. Нигә мин мулай эшләдем ди? Нигә кирәк иде ул миңа? Инде үкенеп басып тора. Һәм җәмәгать үкенү бу дөньяда гына түгел, ахирәттә дә шушы дөньяда ачуың белән рәнҗеткән кешеләр синең яныңа изгелекләреңне алырга дип килгәндә, аннан да катырак үкенү булмаячак. Шушы нәрсәләргә игътибар бирсәк, җәмәгать, Пәйгамбәр Мухаммадның саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән васиятенең, насихатының тирәнлегенә төшенәбез. Ачу ул кешенең табигатендә, нәфсендә булган бер хис. Һәм аннан арынып, чистарынып булмый. Хәтта пәйгамбәрләргә дә килә иде ачу. Шулай Муса алейхиссалам Таурат китабын Аллаһы Тәгалә аңа иңдергәчтен, шушы Таурат битләре белән килгәчтен кавымының алтын үгезгә табынганнарын күргәннән соң ачуыннан абыйсы Харунның башыннан сүрәп ала. Син нәрсә эшләдең дип сүгә башлый. Шушы кулында булган изге китапның битләрен җиргә ата. Ачуыннан. Һәм инде аннары ачуы басылгачтан үкенә һәм әйтә: "Кала рабби гфирли ва ли ахи вадхилна фи рахматик ва анта архамур рахимин." Эй Раббым, гафу ит безне ди. Мине һәм абыйымны ди, һәм үзеңнең рәхмәтең астыңа безне кирт. Син мәрхәмәтле ди. وَلَمَّا سَقَطَ عَنْ مُوسَى الْغَضَبُ أَخَذَ الْأَلْوَاحَ. Инде ачуы төшкәннән соң үкенеп, шушы Таурат китабының битләрен ул күтәрә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта үзе дә дуга кыла торган иде: "Эй Раббым, Аллаһ, миңа ачу вакытында хак сүз сөйләргә бирсәң иде." Ягъни үзе өчен дә ачуы чыгып, хак булмаган сүз әйтермен дип курка торган иде. Дуга сорый иде, ачу килгәндә хак сүз сөйләргә дип. Һәм без әйткәнебезчә, ачу ул безнең күңелебездә булган хис, аны бер кайда куеп булмый, ул килә. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ачуланма" диде. Ничек аңларгасың, нишләргәсең? Бу хистән бит арынып булмый. Бу сүзнең мәгънәсе, җәмәгать, иң элек ачу сәбәпләреннән ярагаю. Нәрсә синең ачуыңа китерә, шуңа килмәсин. Бу кеше синең ачуыңа китерә икән, барма аның янына. Бу эш синең ачуыңа китерә икән, эшләмә, калдыр ул эшне. Менә аның беренче мәгънәсе. Икенчедән,
үзеңдә күркәм сыйфатлар, күркәм холыклар булдырырга кирәк, тәрбияләргә кирәк, сабыр итү кебек, түзү кебек һәм уйлап эшләү кебек сыйфатларны үзеңдә тәрбияләргә кирәк. Хәтта ачуың чыкканда шушы күркәм холкың белән син ачуыңны баса торган буласың. Шулай бер кешеләрнең берсе әйтә иде: "Минем күңелемнең киң булуының ни файдасы бар, әгәр дә мин ачуымны да баса алмасам", дип әйтә. Ни файдам бар ди минем әдәпле булуымнан, әгәр дә мин ачуымны да баса алмасам ди. Һәм шулай ук ачуланма дигән сүзнең мәгънәсе шушы ачуга иярмә дигән сүз. Ачуга иярмә. Ачуың килгәндә, ачу сине этәрә торган сүзләрне әйтмә, гамәлләрне эшләмә ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үз хадисендә безгә әйтә: "Лайса аш-шадиду бис-сур'a, иннама аш-шадиду алладhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab." Көчле кеше, ныклы кеше ул ди, башкаларны җиңә торган, үз тәне көче белән җиңә торган кеше түгел, сугып аудара торган кеше түгел. Көчле кеше ул шул кем ачуы чыкканда үзен кулда тота ди. Шул кеше көчле була ди. Ягъни син ачуыңны китерделәр, синең кудрәтең бар моны сугып аударырга, үзеңнең куәтеңне күрсәтергә. Ләкин ул вакытта син көчле булып саналмыйсың ди. Син көчле булып саналасың, кайчан син куәтең бар моны җиңәргә, ләкин син үз көчеңне, үзеңне кулда тотасың, зулым эшләмисең ди. Һәм җәмәгать, ачу ул безнең бер шир булып торга. Ачу бер шир, һәм һәр бер ширнең дәвасы бар дип әйтте Аллаһның илчесе. Һәм шушы ширнең дә дәвасын безгә өйрәтеп калдырды. Шулай бер хадистә китерелә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ике кешенең ызгышканын, талашканнарын күрә, бер-бирләрен сүгәләр. Хәтта берсенең ди йөзе кызарып, муены тамырлары бүртенеп чыга ачуыннан. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең янында сахабаларга әйтә: "Мин ди беләм шундый сүзләр, әгәр дә ул аларны әйтсә, аның ачуы басылыр иде" ди. Нинди соң ул сүзләр, эй Аллаһның илчесе дигәч: "А'удhu биллаһи минаш-шайтанир раҗим." Мин Аллаһы Тәгаләгә мәлгун шайтаннан сыйынам дип әйтү ди. Ягъни димәк, ачу ул шайтанның коткысы. Һәм кемгәдер ачу килгәндә ди, иң элек Аллаһы Тәгаләдән ярдәм сорасын. "А'удhu биллаһи минаш-шайтанир раҗим" дип әйтсен ди. Һәм аннары дәвамында бу гына түгел җәмәгать. Икенче хадистә әйтә: "Иза гадиба ахадукум фальяскут." Әгәр дә берәрегезнең ачуы чыкса ди, дәшмәсен, авызын япсын, бер нәрсә әйтмәсен ди. Ничек кенә әйтәсе килмәсен? Үзеңнең дөрестлегеңне белдерәсең килә, ачуың чыга, әйтмә, дәшмә. Авызың йом. Чөнки син әйтеп, аннары ул тагын әйтә, һәм тагын утка утын ташлау гына була бу. Һәм бу гына түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тагын бер хадисендә безгә әйтә: "Ачу килгәндә нишләргә соң? Ничек ачуны басырга дигәндә, إذا غضب أحدكم وهو قائم فليجلس فإن ذهب عنه الغضب وإلا فليضطجع." Әгәр дә берәрегезнең ачуы чыкса, ул басып торган хәлдә икән ди, утырсын. Утырсын. Утыргач ул тынычлана. Инде утыргач та тынычланмый икән, ятсын ди, йокласын. Хәтта шушы ачуы басылсын өчен. Ягъни ачу килгәндә безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям 3 дәрәҗәне, 3 гамәлне өйрәтте. Иң элек "А'удhu биллаһи минаш-шайтанир раҗим" дип әйтергә кирәк. Икенчесе дәшмәскә. Шушы сүзләрне дә әйттең һәм әйтмисең бүтән бер әйбердә. Бу кеше нәрсә генә сөйләмәсен, син дәшмә. Һәм өченчесе инде басып торган хәлдән утыр. Утырганнан соң да ярдәме юк икән, ул вакытта ят та йокла. Ләкин менә монда
birinchi adımın har vaqt o'targa kerak. Agar da a'udhu billahi minashshaytonir rojim deb aytmasang, ham sirazu ikkinchi adımga ko'shinsang, dashmising, so'zilib yotding da, sen shaytondan sıyınmadın. Shayton seni hamon quttirta. Sen nishlab yotasың? Bar, o'shingni ol, oshingga ko'rsat deb senga hamon vasvasa qilashaq. Shuning uchun boshda a'udhu billahi minashshaytonir rojim deb Alloh taolaga sığınırga kerak. Ham jamoat ashuni bosu nindigina avır gamel bulmasın, lakin aның ajri de, natijasi, jazası da büyük. Allah Teala ayta: "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin." الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Aşığız cennetke. Ул cennetning kengligi ko'k bilan yer arası. Ул taqvo bandalarga azirlanib qo'yildi deydi. Ул taqvo bandalar jengil halda da, avır halda da malların Allah yolunda sarf iteler. Ham aşuların basalar, ham kishilarni g'afu etalar, ham Alloh taala izgilik qiluvchilarni yaratadi. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الداعي إلى رضوانه. Endi jamoat Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam shu nasihatni aytib bizni ashudan tiydi. Lakin bu iki söz aşulanma, aşuğuna iyerme degan söz, ol aşuğa gına qağılmay, anın məğnəsi tağı da tirenirek. Bilgenibizce aşu, ol bizning ko'nglimizda bo'la turgan bir his. Lakin bizning nefsimizde başka hisler de var. Qorqu, muhabbat. Ham demek bu hadis anlata, o'zingning nafsingning hislaringa iyerib gamel qilma deganni anladi. Ashuga gina yerma tugul yo'q. Agar da sening muhabbating gunohga erishtirar ekan, seni yerma muhabbatingga. Agar da qo'rquv seni gunoh amalga ilta ekan, shu qo'rquvingni qoldir. Masalan, Alloh taolo aytib: "Va la taqtulu awladakum khashyata imlaq." O'z bolalaringizni ochliqdan qo'rqib halak etmagiz deydi. Bunda qo'rquga iyermasga qo'sha Alloh taolo. Kishi ochliqdan qo'rqa, aning his bu qo'rquv hissi ko'ngilda bo'la, lekin Alloh taolo iyermadi shu qo'rquga. Esa ikkinchi oyatda la tulhikum amwalukum va la auladukum an zikrillah. Sizning bolalaringiz, ham mollaringiz Alloh taolani esga oluvdan yiroq aytmasinlar sizni deydi. Ya'ni narsa bu? Bolalaringizga qarata muhabbatingiz, suyugingiz, molga qarata muhabbatingiz Alloh taolani esga tushiruvdan, zikr etuvdan sizni yiroq aytmasin deydi, adashtirmasin deb aytadi Alloh taolo. Ham kunlardan bir kunni Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam yonina yahudilar kelalarda aytdilar: "Assalomu alaykum" deb aytdilar. Assalamu tugil, senga salam bo'lsin deb aytmaylar. Assamu senga og'u bo'lsin deb aytdilar. Birgina harfni tushirib qoldirasizda ma'nosi o'zgara. Og'u bo'lsin deb payg'ambarga aytdilar. Endi bu so'zni eshitib Aisha radhiyallohu anha payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning xotini kelib chiqadi. Va alaykumussalam, sizga da og'u bo'lsin deb oshundan aytdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdi: "Bulay ishlamadi. Hislaringa iyerma va alaykum debgina ayt. Sizga da shul bo'lsin deb aytdi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam." Ya'ni bu hadis jamoat bizga hislarimizga iyermasga qo'sha. Har vaqt oyiq aql bilan o'ylanib amal qilirga kerak. Ashuga iyerib, qo'rquga iyerib, muhabbatga iyerib amal qilib tegishli tugul musulmon kishiga.
Ул иң элек үз акылы белән уйлап, фикерләп, былай эшләсәм ничек булыр микән дип, былай эшләмәсәң ничек булыр микән дип уйлап эшләргә тиеш һәр гамәлне. Шушы хадисның мәгънәсе шул булып тора. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين وأذل الشرك والمشركين آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر